Исәнмесез, эфирда пәнжешәмбі күн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алға таба қой бір темалар турында қысқаша. Шәһәрдә тавыш бирү 173 участокта узачак, Дәүләт Советына сайлауларга әзерлек ничек уза? Гаиләләре белән алгы сызыкка китәләр. Ни өчен хәрбиләр Россия оборона министрлыгы белән контракт төзиләр? 8 сентябрьдә Татарстан Республикасы Дәүләт Советына депутатлар сайлаулар узачак. Чаллыда 173 участок сайлаучыларны кабул итәргә әзерләнә. Чара алдыннан халыкка комиссия әгъзалары тавыш бирүнең мөһимлеген искә төшерәләр. Шуларның берсе Инзилә Мөбәрәкшина. Ул Эврика шәһәр мәдәният үзәгендә эшли. Бу хакта тулырак алдагы минутларда. Эврика шәһәр мәдәни үзәге артист-вокалисты Инзилә Мөбәрәкшина репетиция үткәрә. Бу җырны ул 8 сентябрьдә Татарстан Республикасы Дәүләт Советына депутатлар сайлауларда җырлаячак. Ул инде 10 елдан артык сайлау комиссиясе әгъзасы булып тора һәм быел кабат җаваплы итеп үз эшен башкара. Мы писали пригласительные, раздавали, сверяли списки. У нас более 1200 избирателей. Инзилә Мөбәрәкшина хезмәттәшләре белән өйдән өйгә йөри һәм сайлаучыларга тавыш бирүнең мөһимлеген искә төшерә. Сайлау процессын үтә күренмәле итүдә ул бик теләп ярдәм итә һәм барлык процедураларның үтәлешен күзәтеп тора. Мы уже готовили, раздавали пригласительные. Бюллетени у нас только в субботу будет. Зал готовим в субботу. Шәһәрдә тавыш бирү 173 участокта узачак. Алар иртәнге сәгать 7-дән ачылачак һәм Чаллы халкын кичке 8-гә кадәр кабул итәчәк. Лилия Гатина, Яна Бальдзюти, Мурсафронов, яңалыклар. Хәрби хезмәткә контрактны 50 яшьтән өлкәнрәк ир-атлар да имзалый. Казак хуҗаматлы сугышчы махсус хәрби операция зонасына улы һәм кияве артыннан китә. Аның сүзләренчә, ул да ватанны сакларга карар кылган. Татарстан шулай ватанны саклаучыларга ярдәм итә. Мәсәлән, бер тапкыр бирелә торган түләү суммасы 2 миллион сумга кадәр арттырылды. Аны республикада Россия оборона министрлыгы белән документларны имзалаучылар алачак. Казак кушаматлы хәрби хезмәткәр Зәйдән аңа 59 яшь, ир махсус хәрби операция зонасына 1 ел элек киткән. А я вот как дома буду сидеть? Здоровый мужик вроде бы. Как смотреть в глаза невесткам, дочкам? Сыновья воюют, а ты вот баночку пива открываешь. Это же, ничего не скажут. Укоры в душе. Мой дед воевал, прадед воевал. Отец воевал. Мы казаки. Родину защищать все должны. Первый бой 28 октября. Мы окопались, позицию заняли. Ночной бой. Бандерлоги пошли на нас. Вот тогда было страшно. Пули свистят, это первый бой. Бомбежка, все стреляет, все взрывается. Мы отстояли. Второй бой. Дневной, это мой боец Шахмай, гранатометчик. Ему прям пуля в гранатомет перед выстрелом. И вот чудо, он живой. Да, лицо попортило. А гранатомет, вы знаете, он как раз стоит вот так вот. У него разорвался прямо в руках. Озакламый хәрби хезмәткәр яңадан алгы сызыкка китәчәк, ләкин моңа кадәр ул һәлак булган сугышчан иптәшенең хатыны белән очрашу өчен Чаллыга килгән. Екатерина балалары белән бергә хәрбиләргә теләктәшлек күрсәтә. Все лето мы вот с мальчиками собирали различные травы, собираем чаи витаминные, сушим овощи. В силу своей занятости не всегда могу присутствовать на фасовках, но стараюсь поддерживать. Пока идет специальная военная операция, я обязательно буду помогать ребятам в память о своем супруге. Ну и вообще, наверное, там нету чужих. Екатерина сүзләренчә, ул хәрбиләргә өйләреннән хәбәрләр алу никадәр күңелле икәнен белә. Менә хәзердә ул ватанны саклаучыларга чираттагы ярдәм җыюда катнаша. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Төрлі өлчәмдәге һәм уңайлы модельләр арзан бәядән сатыла. Белорус ая киемнәре күргәзмә ярминкәсе үз коллекциясын көзге туфли һәм ботинкалар белән тулыландырды. Өстәвенә Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары төрек текстилендә сатып ала. Сезне Муса Җәлил урама 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча көтеп калалар. Для больных ног, вот, допустим, это самая очень удобная обувь. И я вот купила зимние сапоги и очень довольна. Это самое, мне удобно. Проблемалы аяклар чыгып торган сөякләр яки киң табанлылар өчен шишелеше бар Белоруссиядә җитештерелгән аяк киемнәре. Өстәвенә хәзер күргәзмәдә ир-атлар өчен дә, хатын-кызлар өчен дә көзге коллекция, туфлиләр һәм ботинкалар күп. Верх данной модели сделан по особой технологии софт, что обозначает мягкость. Эти туфли облегают вашу ногу как домашние тапочки и представляют удобство при ходьбе. Имеют лазерную обработку, что придает им мерцающий эффект. Подошва вулканизирована. Такое крепление делает обувь влагоустойчивой, а также легкой и гибкой. Төрек текстиле турында да онытырга ярамый. Урын, җир комплектлары, мендәрләр һәм юрганнар, искиткеч сыйфатлы плетлары барысы да бер урында. Состав ткани для постельного белья полностью натуральный. Здесь присутствуют только хлопковые нити высокого качества. Для пошива постельного белья используется полотно с плотностью расположения нитей 120-150 грамм на метр квадратный, что обеспечивает хорошую мягкость и прочность белья. Легко поддается глажке и делает ваш сон приятным и комфортным. Белоруссия аяк киемнәре һәм текстильне Муса Җәлил урама 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Только с 4 по 14 сентября выставка продажи саженцев плодово-ягодных культур от Новосибирского плодопитомника. В широком ассортименте новые сорта яблони, сливы, груши, малины. Ждем вас в ВЦ «Экспокама». Театр «Мастеровые» приглашает вас на свои спектакли. А для вашего комфортного возвращения домой после спектакля вас будут ожидать бесплатные автобусы на парковке театра, которые проследуют по всем основным проспектам нового города, поселков Зябь, ГЭС и Замелькесья.